Инде авылларыбызда алсак, татар мәктәпләре ябылган, авылда гына бу өч-дүрт яшь балалар хәзер татарча сөйләшмиләр, русча сөйләшәләр. Шундый положение бар. Тел булмаса, милләт тә бетә дигән ди. Монысы бер. Икенче сорау. Мәчетләрдә хәзер кая гына барма, вәгазьдә русча сөйлиләр. Беләбез. Тел кирәкми, значит, менә. Беләбез. Менә Алла бирсә, Ихласка кагылмый. Әйе, әйе. Значит, менә шулай. Телдән дә өстенрәк рух бар дидек, әйе бит. Менә ярар, тел бетмәячәк. Ул менә дулкын-дулкын килә тормыш. Менә бер күтәрелеп китә телләр, бер төшеп китә, дулкын-дулкын. Менә әле шундый бәлки дулкыныдыр. Менә бик якында, Алла насыйп итсә, мин Польшага китәм. Сез беләсез, Польшада татар сугышчысына һәйкәл куелган. Чөнки заманында крестовый поход вакытында Казаннан татар халыкларын чакырып, алар Польшаны коткаралар крестоносецлардан. Һәм Польшада татарларга мөнәсәбәт бик яхшы. Аларның вак бәләкәй генә утырышлары булсын, анда хәтта Польшаның президенты килә. Беләсезме? Һәм халыкка бик иркенлек. И анда халык бик күркәм берләшеп яшиләр. Менә кызганычка каршы телләре юк. Берсе дә татарча сөйләшмиләр. Аларның мәчетләрендә менә бер атнадан соң Польшаның бер мәчетендә вәгазь укыячакмын. Әлбәттә, поляк телендә, рус телендә укыйлар. Һәм мин дә русча укыячакмын. Ләкин алардагы рух менә ни дигән. Бер кайда таркалмаганнар, табылмаганнар, инглизчә дә сөйләшәләр, Поляк, поль телендә дә сөйләшәләр. Ну, татарча да сөйләшәләр. Русча да сөйләшәләр, татарчалар бик зәгыйфь инде. Язучылар да юк. Әйе, беләсеңме? Ну, беләсең, бөтен нәрсә кей. Ләкин барыбер үзләрен бит әле саклаганнар. Теләкләре. Әйе, әйе. Менә моның кебек мисалларны бик күп сөйләп китеп була. Ни булса да төшенкелеккә бирешми. Төшенкелек ул начар нәрсә. Депрессия. Юк, юк, Страшная вещь. Җавапсыз нитәм, хәзрәт, Хәер. сезгә мөрәҗәгать итәм. Мин мескенлеккә дип чакырмадым. Мин алданмаска чакырам. Мин фактларны констатирую. Әгәр дә без оеп шулай Аллага шөкер дип утырсак, болгарны состояние болото, саз белән. Без алга китә алмаячакбыз. Сез әйткән горурлык булмаячак. Значит, исемегез кем әле? Роберт әфәнде. Дөрес әйтте. Исемегез җисемегезгә тиң булсын, нык дөрес әйтте. Сез һәрберегез бит шундый акыллы, шундый дөрес сүз сөйлисез. Ләкин менә миңа еще такая банальная вещь ясна. Бу иҗтимагый үзәк әйе бит. Общественная оешма. Если она не имеет политическую поддержку, если она не политизирована, ул пустая бара. Дөрес, Менә менә 40 ел бит инде бу тәгәрмәч әйләнә. Мин бит сездән сорамыйм, кая сезнең җимешләрегез, кая сезнең шәһәрләрегез, кая сезнең мәктәпләрегез, кая сезнең дип сорамыйм. Миңа оят. Әйтмичә дә аңлаша торган әйберләрне кабат-кабат сорашу, әйткән Риза Фәхретдин ахмаклыктыр ди. Мин шуның өчен ахмак булып күренмәс өчен сездән аны кабат-кабат сорашып тормыйм.